Безнең балалар, яшь бала тамашачы театры булганлыктан, без инде шушы төп төп безнең эшебез балалар. Чөнки безнең юкка гына 60 проценты балалар мәктәп программасына кергәнгә күрә, ул балаларныкы инде. Әле вазгыяте дә бит аның татарларга каршы гел сөйләп тора торган вазгыять. Шуңар күрә аның менә вазгыятьне без үзебезгә әйтеп киткәнемчә инде үзебез өчен кулландык. Чөнки ниндидер горурлык хисе барлыкка килде балаларда да. Чем безне теге күбрәк кыскан саен иркенәяләр, үзенең патриотический сүз барлыкка килә. Бездән наушник алмый башладылар. Чөнки һәрберсе килгән бала, мин бит Татарстанда яшим, мин урыс баласы, ләкин мин карарга килдем, ләкин миңа наушник кирәк түгел, мин аңлыйм. Ә карыйсың, ул үзе икенче кешедән переводын сорап утыра. Яшереп кенә сорап утыралар. Ул бит карап торган кешегә читтән күренә, аларның нинди горурлык хисе кичергәнен, что Татарстанда яшәгәнен. Шуңар күрә һәрбер начар әйбернең бер ягы яхшы була. Менә без инде шушы файдаланып әйтәсем килә, безнең шушы яңа залыбызда дагы шушындый үзебезнең мәктәп программасын туктатмыйбыз. Бернинди русча сүз кыстырмыйча, наушникларны таратачакбыз, чөнки бездә 175 Төрле милләт кешесе булганга күрә, монда бит татарлар гына түгел, безнең спектакльләрне карыйлар. Мәсәлән, мәктәптә ул татар программасына кергәч, ул мәктәп программасына кергән булып санала һәм алар аны барыбер беләселәре килә күбесенең. Шуңар күрә безгә менә 213 урын безнең өчен бик җитә. Мәктәп программасы кергәч, ул бит инде татар тарихы бөтенесе, Татарстанның тарихы, татар теленең тарихы. Анда безнең бөтен язучылардан башлап, Габдулла Тукайдан башлап, менә Габдулла Тукайның өч спектакле бар, Муса Җәлилнеке бар. Менә хәзер куябыз Габдулла Кариевның Артистын, үзенең бердәнбер спектаклен куйдык. Ул безнең уже шушы сезонны ачабыз, шуның белән сезонны ябабыз. Менә ачылганда да без аны уйныйбыз шушында сәхнәдә, шушы Артистны. Ул бар. Аннан соң менә куелырга тиеш безнең хәзер яңа проект чыкты безнең. Ул балаларга, театр балаларга проекты буенча без куйдык. Аккош җыры артыннан, Аккошлар җыры артыннан спектаклен куйдык инде без. Ул мюзикл шикелле бара. Менә хәзер бу сәхнәгә әзерлибез. Теге зур сәхнәгә куйганнан соң аны монда инде бөтен декорацияләрен үзгәртергә туры килә. Аннан соң Ләйлә Мәҗнүн, безнең атаклы Ләйлә Мәҗнүнне куярга әзерләнәбез. Шулай ук бөтен үзебезнең Гаяз Исхакыйның әсәрләреннән куярга җыенабыз.